Бер үзенчәлеге бар бүгенге фотосурәтләрнең. Алар менә көндәлек студиядә эшли башлагач, көндәлек эш барышында төшерелгән гадәти фотолар. Менә безнең арабызда ул вакытларда әле ничә еллар элек кенә безнең белән бергә яшәгән Әлфия апа Авзаловалар. Шул ук вакытта Илһам абый Шакировлар, Габдулла Шамуковлар, Марсил Сәлимҗановлар, Туфан абый Миңнуллиннар. Илһам Шакировны әйттем, менә Илһам Шакировның фотосын күрерсез, уникаль, уникаль кадр ул. Ул аны Рөстәм абый менә кадрга алган. Шушыларны эләктереп калган менә теге мизгелләрне, затлы мизгелләрне. Монда фотоларның бер өлеше генә. Концерттан соң Илһам абый төшермәде. Бу ике, бу ике фото. Менә пленканы алыштырганчы, берсендә инде мин сораганда, ну, сорыйсың икән, әйдә төшер дигән караш. Аннан соң пленка менә күз карашы, күз карашы менә үзенең бөтен кичереше белән шул күз карашы. Җәмәгать әйбәт булсын инде, крокодил белән шаянга басырлык булсын дип әйтә идем. Шуннан соң аларга да әйттем. Башта бер мизгел пауза, аннан соң бер-берсенә каралар, һәрберсе үзенчә елмая башлады. Ә инде сирәк кенә елманган Бегичев. Бегичев. Вот это уникальные фотографии, их надо сохранить. Эти фотографии есть некоторые, которых нет аналогов. Нет, есть люди, которых на других снимках нет. Поэтому эти фотографии имеют большую культурную, историческую ценность. Поэтому Рустам абый принял решение официально свой архив передать в Татар-Информ, фотобанк Татар-Информ. Бөек Җиңүне яулап кайткан ветераннар шушылар студияне 1959 елның 1 ноябрендә оештыруда, ачуда катнашкан бөек шәхесләр. Кемнәр генә юк. Монда авиаторлар да бар, танкистлар бар, разведчиклар бар. Моның күпчелеге башта радиода эшләнгән, ә оештырылгач инде телевидениегә күчкән. Анда Хәким Сәлимҗанов, күпме генә Бакый Урманчы, Сара Садыйк катнашып, шушы тапшыруны оештырган. Монда Сәлих Сәлиховичның улы катнашты, аның оныгы катнашты. Бүген куелган ул әле архивтагы тамчысы гына икән. Чөнки 40 ел җыелган әле негативны менә ничектер, менә күп иптәшле ярдәм белән ничектер бөтенесен барлап чыгасы иде.